Hayırlı kеш эфирде аңлыклар студияда мен Рима Абзалова бүгінгі шығарылышта. Мөслим игенчеләрен һәм терлекчеләрен хөрмәтли. Районда авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көне узды. Үзара салым авыл язмышын хәл итә. Авыл җыеннарында мөслимләр үзара салым күләмен тәгаенләштерә. Мөслимләр спорт ярата. Районда Скандинавия йөреше буенча мастер-класс үтте. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бүген Мөслимдә авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен зурладылар. Бәйрәм район мәдәният йортында үтте. Чара катлауларга да, бүләкләргә дә бай булды. Бәйрәм район үзешчәннәре һәм балалар коллективларының күмәк чыгышы белән башланды. Яшьләр авыл хезмәтчәннәренә дан җырлады. Район башлыгы Альберт Хуҗин ел дәвамында башкарган эш нәтиҗәләре белән таныштырды. 2022 елда җирлегебездә 74 меңдә 90 гектар шәчлек җирендә эш алып барылды. Шуның эченнән 51365 гектарда бөртекле һәм кузаклы культуралар, 7218 гектарда рапс, 9487 гектарда гымбагаш, 2300 гектар шикәр чөгендере һәм 4184 гектар азык культуралары үстерелде. Бөртекле культуралар буенча тулай җыем 200,800 тонна тәшкил итте. Бу безнең район тарихында рекордлы уңыш. Бөртеклеләр тулай җыемы буенча районыбыз республикада 4нче урын яулады. Авыл хезмәтчәннәренә рәхмәтен җиткереп, район башлыгы Туган агрофирмасы инвесторы Эдуард Юнысовка район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Бер төркем авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре район башлыгының рәхмәт хатлары һәм мактау грамоталары белән бүләкләнде. Язгы чәчүләрне яхшырак кына башкарып чыктык. Алай яңгырлар да булмады дип әйтеп булмый. Тагы да булса инде быелгы хат ипи тагы да күбрәк булыр иде. Убаркага авыллар Аллага шәйләт килде. Быелгы елына күрә иләштән теге яңгыр ипи хат булмаса да, чәчкән расходларның иләрне каплады инде. Аллага шөкер. Ул битендә кенә әйтмешли ипи башыдагы ашлык иген түгел, амбардагы иген ашлык була бит. Сотыр өченге бер 30 меңгә якын кызбәккәсе тараттык. Фермерларга, халыкка аларны күпчелек каз белән китермиләр хәзер. Акча китерәләр, потому что казның хаклары артты. Спрос популярлашты ди, каз продукциясе сораучы күбәйде. Может, шул теге конкурста җиңүнең нәтиҗәсе дә булгандыр. Казны даже быелгы елда дефицит создавасы. Хәзер халык эшләргә кеше табу бик авырлашып бара инде. Авыл җирендә кеше кими бит. Механикалаштырырга кирәк инде производствоны. Булдырылганча, чтоб ике кеше урынына бер кеше эшләсен, зарплаталар югарырак булсын. Татпотребсоюз идарәсе рәисе Рашат Шаймарданов Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министры һәм шәхсән үз исеменнән тәбрикләүләрен җиткерде. Рашат Шаймарданов Агромастер компаниясе генераль директоры Илгиз Исламовка ел хәйриячесе дипломын тапшырды. Әюпов фермер хуҗалыгы җитәкчесе Рамил Әюпов Татарстан Республикасы президентының рәхмәтенә лаек булды. Бер төркем хезмәтчәннәр Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрының мактау грамоталарын алды. Быелгы елда бик нык уңышлы булды инде. Югары уңышларга ирештек. Күп реализациягә тотайын. Удобрение да аласы була, семенда да, арасында да сумма зур кирәк. Бик зур уңышларга ирештек инде. Язгы будай культурасы нәтиҗә ел эшләп, буга да уңышны алган юк әле бит. Үзебездә кешеләр эшлибез. Субсидия страны үзебезнең кесәдән. Узган ел Сушенко, КЗС ясадык. Яңадан инде. Ике скалатны ремонтладык инде. Берсен яңаны төзедек. 2022 елның уңышы бик әйбәт булды. Басымларыбыз да ипиләр әйбәт уңды, Аллага шөкер. Сөйенә эшләдек. Техниклар төзеп булды, әйбәт эшләдек. Ватылма техниклар подводить итмәде инде. Масулар да бердәм булып, хезмәтчеләр әйбәт булып, уртак тел табып, бердәм эшләгәчтен әйбәт кенә үткәреп җибәрдек. Хуҗалыкның директорларына, үзебезнең главаларга бик зур рәхмәтле шундый бәйрәм үткәргәннәр өчен. Аллага шөкер, менә үзебезнең элеккеге эшләгән егетләребез белән дә, дусларыбыз белән дә шушында очрашабыз, серләшәбез.
Шалдык мәге җәмгыяте генераль директоры Эдуард Хасанов, хезмәт ветераны Рөстәм Шәрипов, Агромастер компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов та хезмәттәшләренә бәйрәм тәбрикләүләрен җиткерде. Мыңынчы әле район тарихында күрелмәгән һәр гектардан да тулайым җыем буенча да зур уңыш җыеп алынды. Шушы матур уңышлар инде тырыш хезмәтчеләребезнең уңышы, инвесторларның ярдәме һәм хөкүмәтебезнең ярдәме. Авыл хуҗалыгы хезмәтчесенең бәяләргә кирәк. Чөнки ул җир кешесе һәм ул икмәк үстерә торган кеше. Безнең районда быел инде икмәк буенча, терелкечлек буенча да уңышларыбыз бик зур. Бәйрәм җыр-биюләр белән үрелеп барды. Мәдәният йортында авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре җитештергән продукциядән күргәзмә эшләде. Кунаклар күргәзмәгә зур бәя бирде. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәтчәннәре көне уңаеннан тагын берничә вакыйга булды. Фаиза кооперативының 100 тонна сөт эшкәртергә сәләтле сыр җитештерү заводы ачылды. Тагын бер яңалык Заря кулланучылар кооперативы эшли башлады. Әлеге чарада Татарстан Республикасы буенча медицина-социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов, Татпотребсоюз идарәсе рәисе Рашат Шаймарданов һәм район башлыгы Альберт Хуҗин катнашты. Фаиза кооперативы 100 тонна сөт эшкәртү егәрлеге булган сыр җитештерү заводын эшләтеп җибәрде. Бу үзебездә җыелган сөтне тулысынча эшкәртергә мөмкинлек бирә һәм сөт эшкәртү заводларының сезонлы бәя үзгәртүләреннән бәйлелекне бетерә. Объектны ачу тантанасында Татарстан Республикасы буенча медицина-социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов та катнашты. Заводны сафка бастыру өчен 140 миллион сумнан артык инвестиция сарыф ителгән. Шуның 70 миллион сумы дәүләт ярдәме. Биредә бүген 30 яңа эш урыннары да булдырылган. Бүгенге көндә инде без монда май җитештерәбез, сыр и тагын калията дигән. Сыр инде ул тоже калията инде дальше сырье көбәгә бер була инде ул. Аны дальше теге мягкие плавленые сырлар ясаганда шуны использовать итәләр. Бу көнне шулай ук Алмаз Шәңгәрәев җитәкләгән Заря кулланучылар кооперативын ачу тантанасы да булды. Киләсе елдан Россиядә чыгарылучы гриппка каршы вакцинаның 75% Заря кооперативында җитештерелгән эмбрионнар кулланып ясалачак. Безнең Заря кооперативы Шәңгәрәев Алмаз Дамирович җитәкләгән. Ул инде безнең эмбрионнар гриппка каршы вакцина ясау өчен эмбрионнар өчен маточный поголовье содержать итәгән 2 яңа корпус һәм инкубатор төзеде. Шулай ук грант акчасы 58 миллион алдылар. Бүгенге көндә менә безнең мөхәтлек безнең эмбрионнардан Россиянең 50% вакцинасы ясалса, шушы объектларны тулы эшләп киткәчтен безнең Мөслим районында чыккан эмбрионнар Россиянең 75% безнең эмбрионнар каплаячак потребностен. Ел дәвамында 300 миллион сум күләмендә инвестициялар кертелеп, яңа корпуслар һәм инкубатор сафка бастырылды. Проектны гамәлгә ашыру өчен Авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан 58 миллион сум күләмендә дәүләт ярдәме бирелгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл җирендә яшәүчеләр тормышын мал туардан башка күз алдына да китерә алмый. Терлек тоту күп вакыт яшәү чыганагы булып тора. Фермер Рафил Шакиров 4 миллион 448 мең 800 сум грант тотып үз эшен башлаган. Фермер хуҗалыгы эшчәнлеге турында Лилия Шәймиева репортажы. Үз эшен башларга уйлаганнарга дәүләт һәр яклап та ярдәм итә. Боек авыл җирлегендә тагын бер крестьян фермер хуҗалыгы барлыкка килде. 80 башка исәпләнгән ире мөгезле терлек симертү фермасын райондашыбыз Рафил Шакиров эш башлаучы фермер исемле дәүләт программасыннан файдаланып ачты. Без инде авыл җирендә яшибез. Авыл җирендә малсыз торып булмый. Мал яшәү чыганагы. Без ихатада да күпләп маллар асрыйбыз. Үзебез һәм арендага җирләр алып шуның белән эшлибез. Хәзер маллар кайтарттык инде, маллар табыз. Үгетләр генә һәр тоналар алып патсызга килеп мал санын арттырырга исәп. Авылыбызда җадгыча эшчәрендә урып җыю вакытында ярдәм иткән авылдашларыма бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Дусай авылында фермерның 410 гектар җир биләмәсе бар. Игенчелек белән озак еллар шөгыльләнгән Рафил абый күпләп маллар үстерү турында хыялланган. 2018 елдан бирле игенчелек белән шөгыльләнде. Шуннан соң инде 2020 елда грант тоттык. 4 миллион 448 мең 800 сум күләмдә булды ул. Аңа ул акчага инде менә шу ферманы салдырдык, маллар кайтты. Һәм инде МТЗ-82 трактор алдык. Бүгенге көндә дә Аллаһка шөкер 80 баш малыбыз бар. Шушы фермада инде исән меңнәшләргә соң сәламәт булып.
Дәүләт ярдәме белән 4 миллион сумнан артык грант тотып, фермер ферма салдыра, моллар кайтара. Бүгенге көндә Шакировлар молларга җитәрлек күләмдә печәнен, соламын, фуражын әзерләгәннәр. Складларында 400 тонна икмәк, 200 рулон печән, 500 рулон салам запасы туплаган. Җаваплы компания урак өсте урып җыю чорында фермерга ярдәмгә елда Дусай авылы халкы килә. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Үзара салым программасы 2013 елдан бері эшләп килә. Әлеге программаның авыл җирлекләрендә эш оештыруда ярдәме зур. Көндәлек көнкүреш мәсьәләләрдә, проблемаларда шушы программа ярдәмендә хәл ителә. Үзара салым күләме халык җыеннарында тәгаенләнә. Бу атнада Мөслим авыл җирлегендә үзара салым җыю буенча халык җыеннары үтте. Мондай җыеннар быел 14-19 ноябрь көннәрендә район үзәгендә дә үтә. 21 оешма предприятиедә һәм территориаль бүленеш буенча 5 урында мөслимлеләр ачык тавыш бирәләр. Шул рәвешле халык җирлегебездәге проблемаларны хәл итүдә матди чыгымнарның бер өлешен үз өстенә алды. Башта инде булат карасам бик аз кебек күренә, ләкин һәрберсе саны китсәң, тамалар һәр көн инде файдасы тигәнне күргән чакта, бу әлбәттә бик зур эшләнгән җирдә. Һәм без бүген сезнең белән шушы эшкә кабаттан әйләнеп кайтып, үзебез өстендә булган шушы гражданның бурычыбызны үтәргә тиешбез дигән сезнең алдыгызда тәкъдимне җавабыз. Программа гамәлгә кергәннән бирле мөслимне төзекләндерү буенча зур эшләр башкарылды. Яңаны булдыру өчен бер күләмдә чыгым тотылса, булганны төзек тоту өчен даими акча сарыф итү кирәк. Халык җыеннарында башкарылган эшләргә анализ ясалып, киләсе елда хәл ителәсе мәсьәләләр күтәрелде. Киләсе елны безнең эшләрне күз алдында тотылган эшләр безнең ул әлегә баягы ямбышны ремонт инде менә кыш беткән саен бит юлларыбыз батылып тора, тишекләр алаеп тора инде ул. Ишек тышыгын каплап тора кирәк хәрәкәт шул. Грейдер йөрү кирәк, бөтен җирдә безнең асфальт бит әле бака. Дренажный системаларны куйырып бетергә кирәк әле. Куелып бетмәгән җирләребез бар. Аларны күз алдында тотабыз без. Зыяратыбызда ясап бетергә кирәк коймаларны, полный периметрны каплап алырга. Санап үтелгән эшләр барысы да үзара салым түләүчеләр хисабына эшләнгән. Киләсе елда да бу төр салымны 18 яше тулган Мөслим авыл җирлегендә теркәлгән гражданнардан 1000 сум күләмендә җыю өчен тавыш бирделәр мөслимлеләр. Бердәм булып, күмәк көч белән матур тормышка нигез салу мөмкинлеге артачагын җыеннарга килгән һәркем аңлый. Үзара салымны мин бик хуплыйм, чөнки ил төкерсә күл булыр дигән сүз татарның бик матур сүзе бар. Әгәр дә без аны шулай ел сайында түләп барабыз икән, димәк безнең юлларыбыз яхшырая, табигатыбыз яхшыра, зиратларыбыз тәртипкә килә, һәм башка элек кичү биясендә булган резиновый тик киеп йөргән җирдән хәзер туфли белән шак-шак басып йөри алабыз. Үзара салымны һәр елны түлибез. Үзебезнең мөслимнең матурлыгы өчен үзебездән көчне кертергә тырышабыз инде. Һәр елны теләп катнашабыз. Үзара салымның әһәмиятен аңлап, бу программага бүтән кеше дә кушылса, бик күңелле булыр иде. Без вакытында түлибез. Менә безнең мөслим башка шәһәрләргә караганда да бик чиста, бик матур юллар, килгән кешеләр шакката. Үзебез яшәгән авылны төзекләндерү, булганны саклау һәм үстерүдә бердәм тырышлык белән генә уңышка ирешеп була. Районыбыз үзәге булган авыл тормышында актив катнашкан, аның проблемаларын киңәшләшеп хәл итәргә килгән һәркемгә рәхмәт әйтелде җыеннарда. Бирназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Аз киремле күп балалы гаиләләргә ярдәм йөзеннән хөкүмәтебез төрле пособиялар, түләүләр куллана. Киләсе елдан балалары булган гаиләләргә һәм йөкле хатын-кызларга бердәм универсаль пособие түләнәчәк. Ул кемгә тиеш? Универсаль пособие түләү тәртибен Лилия Шаймиева өйрәнде. Универсаль пособие бүген гамәлдә булган 6 ярдәм чарасын берләштерәчәк. Пособие федераль һәм региональ бюджет акчаларын җәлеп итмичә биреләчәк. Универсальное пособие, детское универсальное пособие вступает в силу с 1 января 2023 года. По указу президента семьи, где воспитываются дети от рождения до 17 лет, если они будут иметь право на него, смогут его получить. Пособие гаиләдә җан башына керем. Россия Федерациясе субъектында яшәү урыны буенча билгеләнгән, яшәү минимумыннан түбән булган йөкле хатын-кызларга һәм 17 яшькә кадәрге балалары булган гаиләләргә билгеләнә. Универсаль пособиегә хокукны билгеләгәндә мохтаҗлыкны комплекслы, адреслы бәяләүдә үткәрелә.
Заявление можно будет подать через госуслуги, сайт государственных услуг, в электронном виде. Это все будет обработано автоматически, дополнительных каких-то документов от семьи не потребуется. Пособиені рәсмиләштерү өчен гариза дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы, күп функциялы үзәк һәм социаль фондның территориаль органнары аша шәхсән мөрәҗәгать иткәндә электрон рәвештә тапшырыла. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Сәфәр авылындагы Куршагы кебек йортта бал кортлары кебек тыныгысыз Гөлнур һәм Фаварис Мирзахитовлар гаиләсе гомер кичерә. Күпләп мал-туар асрыйлар, хуҗалыкта 20дән артык савым сыеры, тоналар, бузаулар бар. Гөлнур апа 100дән артык бройлер, 50ләп мулард, 100дән артык каз үстергән. Шушы көннәрдә ихатада каз мәсе уздырырга планлаштыралар. Хуҗалыкта эшләр бик күп булуга карамастан Гөлнур апа кул эшләре белән шөгыльләнергә дә вакыт таба. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Гөлнур апа авылның чигү остасы, кул эшләре белән ул 2нче сыйныфта укыганда ук шөгыльләнә башлаган. 8 яшендә әнисе янына утырып йон җигерли, муенсалар, кечкенә шарыфлар бәйли кыз. 2нче класста инде әнкәй кырына утырып җон җигерләргә өйрәндем мен. Аннан соң инде әкренләп чигүгә кирип киттем. Чигүләр инде минем күпчелеге югалганнары да бар. Булар инде соңына чиккән чигүләр. Шул хаманда ул гадәтне ташлап булмый, хаманда эшлисе килә. Чигү үрнәкләренең күбесен Гөлнур апа сыйныфташ кызларынан күчереп алган булган. Без килгәндә дә матур гөлләмәләр төшергән ситсыны киергегә кидереп, ошъяулык чигәйде райондашыбыз. Гөлнур апаның чигүләрендәге чәчәкләр җанлы кебек, кыңгырау, роза чәчәкләреннән, кашкарыйлардан әйтерсең җәйсе аңкый. Мирзахитовларның йортында гөлләр дә күп. Гөлнең исемен белмәгән килеш, аны тиешенчә тәрбияләп булмый дигән фикердә хуҗабикә. Чигү үрнәкләрен элекке кешеләрнеке калган искеләрдән дә төшергән бар. Мәктәптә укыган вакытта классташ кызлар ясап бирәде чәчкәләрен, шуның өлгеләре хәзердә бар. Хаманда шул бер сүз күңелең чиста булса, җаның тыныч булса, гөлләргә дә шул энергия күчә торгандыр инде. Мирзахитовларның йортыннан әйтеп бетергесез җылылык бөркелә. Тату гаиләдә ир белән хатын үзләре кебек тырыш балалар үстергән. Бер-берсен күз караштан аңлап яшәүче парларга күзләр генә тимәсен. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим картлар һәм инвалидлар интернат йортында кунаклар еш була. Бу атнада интернат йортта җырлы язмышлар төркеменең хәйрия концерты узды. Лейла Карамова җитәкчелегендә иҗат төркеме өлкәннәргә яхшы кәеф бүләк итте. Мөслим картлар һәм инвалидлар интернат йортында автор башкаручы Лейла Карамова игелек көне исемле концерт программасы белән чыгыш ясады. Үзе ул 10 елга якын Азнакай районы Октябрь эшчеләр бистәсенең инвалидлар оешмасы рәисе булып эшли. Авыр заман барыбызга да зарланмыйча, нәшә авыр заманда бердәм булып, бергә яшәсәк, матур итеп яшәсәк, әлбәттә бу авырлыклар сизелмичәрәк үтер иде дип әйтәсе килә. Менә картлар йортында карыйсың да әбиләргә, абыйларга. Аларны бабайлар, әбиләр дә дип әйтәсе килә, чөнки һәрберсенең күңеле, йөрәге 18дә яшьләр булып калсын. Кызлар һәм егетләр дип дәштек әле бүген. Яңа Карамал авылында туып үскән Лейла ханым биредә еш була. Автор башкаручы татар композиторларының әсәрләре белән бер рәттән үзе иҗат иткән җырларны да башкарды. Артистларның концерт номерларын өлкәннәребез һәр чак көтеп ала. Шады әйбәт, шадысын концертабыз. Нагайбет булды. Тағы килергә без сезне көтеп алабыз, тағы килегез шулай. Безнең ташламар сөендерүз белән шулай итеп. Бик матур, бик күңелле булды концертлар. Үткәндә дә концертлар кала. Безнең монда яшәү рәвеше бик әйбәт. Бернинди зарлану юк. Монда зарланган кеше белмим, монда зарланган кеше булмый. Һәм безнең бөтен вакытта да тәрбия әйбәт. Башарыбыз әйтер, урыныбыз җылы, тәрбия әйбәт. Лейла ханым һәр чак юлда. Мөслимгә ул Актанышта чыгыш ясап килде. Алдагы көннәрдә дә аны иҗат сәфәре көтә. Без менә бүгенге көнне хәйриячелек көне дип, мин үзем җырлы Ирбаты районының инвалидларын берләштергән җырлы язмышлар төркеме җитәкчесе менә шу хәйрия көне дип бүген игълан иттек. Чөнки без иртәгә үзебезнең коллективыбыз белән Казан шәһәрендәге мобилизацияланган солдатлар янына чыгыш ясыйбыз. Аңа чаклы без инде уйладык коллектив белән. Бүген без эш картлар йортында булдык. Тамашачылар бик канәгать калдылар. Артистларга чын күңелдән сәламәтлек һәм иҗади уңышлар теләделәр. Мөслим интернат йортында яшәүчеләр тәмле күчтәнәчләр өчен җырлы язмышлар төркеменә рәхмәтле. Гөлназ Җәлилова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Яшьлек спорт сәламәтләндерү комплексында Скандинавия йөреше буенча мастер-класс узды. Мөслимләр дәресне күп еллык стажы булган инструктор, спорт туризмы буенча 3нче категорияле судья, төньяк йөреше буенча Россия чемпионатында Татарстан җыелма командасы тренеры
Василий Стрелков өткәрде. Мастер-класстан коллегаларыбыз репортажы. Мастер-класс сәламәтлек 5 еллыгы проекты негізінде оештырылды. Онда башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова, җирлегебезнең лаеклы юлдагы ветераннары, балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбе тренерлары катнашты. Скандинавская ходьба, северная ходьба, она очень полезна для здоровья. Во-первых, и для спины, и для суставов, и для сердца. Увеличивается выносливость, да, сжигается очень много калорий. То есть если сравнивать, допустим, с бегом или с обычной ходьбой, да, с тренировками, они более щадящие, более спокойные, удобные. Скандинавия йөреше белән мин 4-5 елына шөгыльләнәм инде. Бу үзең турында уйлау бит инде, сәламәтлек, үзеңә кирәкле сәламәтлек. Скандинавия таяк белән йөргәндә bütün мускуллар хәрәкәтләнә. Почти 80% диләр инде, дөрес булса инде. Җирлегебездә Скандинавия йөрешен сайлаучы райондашларыбыз әз түгел. Скандинавия йөрешенең сәламәтлеккә дә файдасы зур. Скандинавия йөреше белән даими шөгыльләнү инсульт булу куркынычын 2 тапкыр киметә. Йөгерү һәм тиз йөрү белән чагыштырганда калорияларны 46%-ка кадәр күбрәк яндыра ди табиблар. Менә мин күпләргә кызыгып карый идем. Күпләрнең йөргәнен күрә идем. Үзем булдыра алган чагына йөри идем, но дөрес йөрмәгәнемне белә идем. Менә Аллаһның рәхмәте белән безгә инструкторлар килгән Казаннан һәм без менә бүген Алла бирсә, шушы ходьбаны дөрес итеп йөрергә өйрәнәчәкбез. Мөслим урамнарында тояклар тотып йөргән кешеләрне очраткач, баштагы мәлдә сәерсенеп карый идек. Хәзер ул җирлегебездә гадәти күренешкә әйләнде. Бер караганда бернинди авырлыгы да юк. Тояк тотасың да рәхәтләнеп йөрисең кебек. Ләкин Скандинавия йөрешенең дә үзенә генә хас катлаулы техникасы бар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Рима Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көненә әзерләнгән видеоролик көтә. Исән-имин булыгыз. Детям нужно, очень много для счастья. Гоночные аттракционы, изысканные деликатесы, удивительные открытия. И в ямку бух! А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Зурлап, дәүләт хисабыннан юл салалар үрьягыннан. Җитәкли белгәндәй эшне Галиев бу төзелешне. Брюк сроклар үтмәсен, юл читкә кереп китмәсен, эшкә алдык яхшы прораб. Минем малай куяр ярап. Кирәк эшне тапшырырга юл юк. Вагон гына тора. Түрә телсез тора катты. Ярсып улын сугып атты. Юлым кайда күзле бүкән. Акча читкә күбрәк киткән. Кыек якка китмим дисәң, гадел юлны сайла икән. Авыл хуҗалыгында ел бер кайчанда җиңел килми.
Язгы шашу вакытында игенчеләр орлыкны үз вакытында җир койнына иңдерү өчен тырыша. Аннан түземсезлек белән бөртеклеләрнең баш тартуын, шытып чыгуын көтә. Җәйге чорда корылык күзәтелсә, үсемлекләрнең торышы өчен борчылып ут ята, яңгыр көтеп тилмерә. Корткыч бөҗәкләр басса чарасын күрергә ашыга. Чабышка әзерләнгән ат кебек урып җыюны көтеп ала. Яңгырлар башланса, уңышны вакытында җыеп алу өчен кояшлы көннәрнең һәр мизгеленнән файдаланып калырга тырыша. Күңел биреп, югары уңыш алу өчен тир түгеп куелган хезмәтнең нәтиҗәсе сөендерергә тиеш. Аллага шөкер, мөслимнең егет-кызлары һөнәри бәйрәмнәрен быел матур нәтиҗәләр белән каршылый. Районыбыз игенчеләре быел 200,800 тонна икмәк җыеп алды. Әйтүе генә ансат, ипекәй табынга килгәнче озын юл үтә. Мул уңыш алу өчен игенче язын тургайлар белән бергә уянып, кара буразналар яра, күңел җылысын биреп икмәк үстерә. Тук башакларны күреп сөенгән игенчеләр Ходайдан кояшлы көннәр сорап, көнне төнгә ялгап икмәк өчен көрәш алып бара. Шуңа икмәкнең бер теге дә кадерле. Урып җыю төгәлләнү җиңел сулап куярга мөмкинлек бирсә дә, көзге кырышлар әле тәмамланмый. Игенче киләсе ел уңышын кайгырта. Киләсе ел уңышы өчен районда 13400 гектарда көзге чәчү үткәрелде. 36300 гектар майданда җир эшкәртелде. Шуның белән бергә төрле газыгы җитештерүгә дә зур игътибар бирелде. Район хуҗалыкларында кышкылыкка 12380 тонна печән әзерләнде. 21841 тонна сенаж, 19200 тонна силос салынды. Бу һәр төрлеккә 40 азык берәмлеге туры килә дигән сүз. Эшне вакытында тоткарлыкларсыз җыеп алу өчен авыл хуҗалыгы техникасының да заман таләпләренә җавап бирүе шарт. Шунысы сөенечле, заманча авыл хуҗалыгы техникасы җирлегебездә үк җитештерелә. Агромастер җитештерү компаниясе республикада гына түгел, Россия күләмендә яхшы билгеле. Компания бүген чит төбәкләргә дә авыл хуҗалыгы техникасын реализациялый. Агромастер компаниясе җитәкчесе Илгиз Исламов яңадан яңа идеялар белән яна. Компаниядә җитештерелгән техника Исламов фермер хуҗалыгында сынау уза. Авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнүче фермер хуҗалыкларының саны елдан-ел арта. Авзалов, Нуретдинов, Әюпов, Шәмсиев фермер хуҗалыклары белән бер рәттән кече вак фермер хуҗалыклары да авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерүгә үз өлешен кертә. Кече фермер хуҗалыклары булсалар да эш нәтиҗәләре белән алар Август Мөслим, Намус, Туган як агрофирмаларыннан һич калышмый. Соңгы елларда районда терлекчелекнең үсешкә йөз тотуы сөендерә. Нәтиҗәдә мөгезле эре терлекләр саны районда 300 башка артты. Август Мөслим агрофирмасының Уразмәт сөтчелек комплексында бүген 3704 мөгезле эре терлек тәрбияләнә. Шуларның 2082-се савым сыерлары. 9-нчы роботлаштырылган фермада кеше хезмәте минимальләштерелгән. Районыбызның авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре тырышлыгы белән ел башыннан районда 16524 тонна сөт, 6189 тонна ит җитештерелде. Сөт җитештерүдә үсеш 61% тәшкил итә. Ит җитештерү 3% артты. Ит җитештерүдә кошчы фермерларның өлеше зур. Районда кошчылык белән шөгыльләнүче 35 фермер бар. Алар арасында Ирек Хамадишин, Раиф Муртазин кебек күпләп казып шитүчеләр дә, Дамир Шәңгәрәев, Алмаз Сахибгараев кебек тавыкчылык белән шөгыльләнүчеләр дә бар. Шәхси эшмәкәр Дамир Шәңгәрәевнең елына 700 мең чиби үстерүче кошчылык комплексы йомыркаларны да үзендә чыгара. Big Dutchman немец компаниясе тарафыннан җиһазланган берничә яруслы читлек электр энергиясе җылылыкка экономия ясау белән бергә эшче кулларны да киметергә мөмкинлек бирә. Инкубатор атнасына 360 мең чиби чыгарырга сәләтле. Мондый кошчылык комплексы Татарстанда гына түгел, Россиядә дә бердән-бер. Шунысы сөенечле, кошчылык тармагы җирлегебездә һаман да киңәя, үсә бара. Разиф Карамов белән Ришат Сайфуллинның игенче кошчылык фермасы да уңышлы эшли. Районда кош-кортны эшкәртеп сату өчен дә шартлар тудырылган. Кошчылык белән шөгыльләнүче Ирек Хамадишин белән Раиф Муртазинның сугым цехы тавык казлар эшкәртүгә исәпләнгән. Биредә бер сменага 350 дана тавык, каз, күркә эшкәртү мөмкинлеге бар. Әлеге фермерлар казны каклау белән дә шөгыльләнә. Бу өлкәдә яңа исемнәр дә яңгырый. Рафаэль Гыймаев фермер хуҗалыгы үзе үстергән кош-корттан продукция җитештерә һәм реализациялый. Илназ Бәширов казлар үстереп сатудан тыш итешләнмәләре дә җитештерә. Кайчандыр тәмле майы белән дан тоткан Мөслим бүген дә киң ассортиментта авыл хуҗалыгы продукциясын тәкъдим итәргә әзер.
икмәк үстерү, тавык казу эшетү белән бергә фермерларыбыз сөт ризыклары әзерләүне һәм башка өлкәләрне дә үзләштерә. Киләчәктә республика сәүдә базарында Мөслимдә җитештерелгән продукциянең үз урыны булыр, Мөслим бренды горур яңгырар дип ышанабыз. Авыл хуҗалыгында эшләүче фидакарь егет кызларга башкарган хезмәтләре өчен рәхмәт әйтеп, сәламәтлек, гаилә иминлеге һәм яңадан-яңа хезмәт уңышлары телибез. Бәйрәмегез белән сезне!